أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bizning endi Ramazon oyina kelib жетергә uzoq qolmadi, birinchi kun qoldi. Biz аңар әзерләнәбез. Бигрәк тә бик мөһим үзебезнең ниятебезне ихлас итеп кылырга, Аллаһ ризалыгы өчен. Нинди генә изге гамәл булмасын, ният кылырга бик мөһим аны Аллаһ ризалыгы өчен. Аны исеме ихлас дип атала, ихлас. Әмма капма каршысы ихласның аны исеме рия дип атала, рия. Рияның мәгънәсе показуха. Ягъни изге гамәл кылу кеше күрсен өчен, кеше мактасын өчен инде. Ихласның мәгънәсе галимнар әйтәләр, ихлас холяса дигән сүзеннән алынган. Ягъни очищение от примеси дип килә инде. Моны бер хәзрәт мисал китерә бол белән. Мәсәлән, без кәрәзне алабыз, печатьне снимать итәбез, и куябыз центрофугага, ягъни медогонкага. Янда балны кәшәт иткәндә, анда балы да төшә, чүбе дә төшә. Яндары сито куеп, чиста бал шуннан ага. Менә бу чиста бал агу дигән сүз ул без всяких примесей инде. Чиста бал. Нәкъ шулай галимнар да әйтәләр, безнең ниятебез шушы рия примесләрдән пак булырга тиеш дип. Чиста только Аллаһ ризалыгы өчен инде. Менә бу рия дигән сүз Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, бу кичкенә ширк диде. Бар зур ширк, бер кичкенә ширк. Нәрсә ул ширк? Ширк Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу, гыйбадәттә. Аллаһ белән рәттән кемгәдер тагын табыну. Ул диннән чыгара. Бар төшенчә кичкенә ширк дигән. Ул да Аллаһка тиңдәшлек кылу, но ул ислам диненнән чыгармый. Әмма ул зур гынах санала. Зур гынах санала. Зур гынахларның зурысы санала. Шушы кичкенә ширк ул рия була дип Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте. Рия, ягъни показуха. Аллаһка якынайта торган гамәлләр кыла, ләкин шул ук вакытта үзенә карата кешеләрнең мактауларын ишетергә тели дигән. Менә бу рияның мәгънәсе. Менә Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәлләрне кыла. Мәсәлән, ул кешеләр аны ишетеп һәм күреп мактасыннар өчен намаз укый. Ягъни мәчеткә йөри. Моны кешеләр мактасыннар өчен йөри. Андары садака тарата, кешеләр моны мактасын өчен. Яки Аллаһка күп зикр итә, тасбихлар әйтә. Яки матур тавыш белән Коръән укый. Әмма нияте Аллаһ ризалыгы өчен түгел, ә кеше моны мактасын өчен. Бу гамәлләрне Аллаһ та кабул итми. Юкка чыга. Аллаһ сакласын. Моңа дәлил Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр берәү Раббысына яхшы хәлдә юлыкманы теләсә, ул кеше яхшы эшләрне эшләсен, изге гамәлләрне кылсын. Әмма Раббысына гына тиешле булган гыйбадәтендә һич кемне шәрик тиңдәш кылмасын ди. Кәһф сурәсе 110 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә.
Yani әгәр дә без үзебезнең Раббыбызга юлыкманы телибез икән, Аллаһ Тәала юлында баста икән, Аллаһ юлында изгамайлар кылабыз икән, Аллаһ Тәала әйтә, Аллаһка тиңдәш кылмагыз дие. Yani менә бу рия була Аллаһка тиңдәш кылу. Кечкенә ширк дип атала. قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قال وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال الرياء. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin için diye. Benim en korkkanım diye ol kişi şirk. Алар ана сораганнар. Нәрсә ул кеше ширк? Ул җавап биргән рия дип. Ягъни показуха. Бу формага шулай ук дөнья нимәтләре өчен генә гыйбадәт төрләре керә. Мәсәлән, кеше акча өчен мәчеттә имам булып эшли. Яки муаззин акча өчен эшли, мәсәлән. Яки кеше арасында зур яки ихтирамлы урын алыр өчен шариат фәннәрен өйрәнә. Бу да Аллаһ ризалыгы өчен булмый. Ягъни син мәчеттә эшлисең, син должен Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә. Но дополнительно сиңа зарплата түләсәләр, моның бер нәрсәсе юк. Ягъни әгәр дә ул беренче урында Аллаһ динен тотса, Аллаһ ризалыгы өчен эшләсә, анда уже зарплата түләсә, моның зарплата түләве бу нормально, яхшы, моның гынахасы юк. Но беренче урынга ул зарплатаны куйса, Аллаһ ризалыгы өчен түгел вакытта Аллаһ аны кабул итми дигән шушы гамәлне. Анда мәсәлән кеше шариат фәннәрен өйрәнәсе килә икән. Dini fənlərin öyrənəsi kilə. İkitəbu dini fənlərin öyrənirgə diplom üçün, kişilər arasında mını maqtasınlar üçün, dərəcə üçün, o vaxtda Allah da mını qabul etmir. Bu bula показуха, bu bula Allah rıza üçün түгел. Nə ol birinci orunğa qoysa Allah rızalığı üçün, ikinci orunda diplom bolsa o vaxtda günah yox deyib aytırlar alimlər. Yani birinci oranda Allah rızalığı için, ikinci oranda diplom ol vaxtda dürüst deyib aytırlar. Onları şolay ok hacığa bara kişi. Yol hacığa barıp, может сәүдә эшләрендә эшләргә. Hacığa barıp сәүдә кылырга ярыймы, юкмы? Моның турында галимнар әйтәләр. Әгәр дә аның беренче урында хаҗ икән, аннан соң сәүдә, ул вакытта хаҗы дөрес ди. Әгәр дә аның беренче урында сәүдә икән, икенче урында хаҗ, ул вакытта хаҗы дөрес түгел ди, Аллаһ аны кабул итми. Шуның өчен самый основной беренче кирәк хаҗга барасың Аллаһ ризалыгы өчен, икенче урында сәүдә булса, аны гынахасы юк дип әйтәләр галимнар. Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Тагиса габду динар ва габду дирхам ва габду хамиса. Ин уqtiya радия ва ин лам юqti сахита. Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: Бәхетсездер динар кулы, бәхетсездер дирхам кулы, бәхетсездер кием кулы, бәхетсездер зиннәтле җиһазлар кулы. Аңа нимәт бирелсә, ул канагатьлек күрсәтә ди. Ләкин бер нәрсә дә бирелмәсә, ул ризасызлык белдерә ди. Бу хадис Аль-Бухари җыентыгыннан алынган. Бу сөйләде Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Ягъни бәхетсездер кем? Динар кулы. Динар ул алтын. Динарга кертергә бу алтынды, вообще ул мал мөлкәт дип әйтәбез. Дирхам ул була көмеш. Кием кулы бәхетсез ди. Андары зиннәтле җиһазлар кулы бәхетсез ди. Аңар шушы нимәт бирелсә, ул канагат ди. Бирелмәсә, ризасызлык белдерә ди. Моны ничек аңларга? Ягъни син эшкә урнаштырып эшлисең, акча алып кайтасың, анда җиһазлар алдың, диваннар алдың. Ул күркәм, ул яхшы, аны рөхсәт ителә. Но син иң беренче урынга куясың дөньяны. Дөнья өчен генә тырышасың. Үзеңнең канагатьлек өчен генә тырышасың, чтобы үзеңнең нәфсене канагатьләндерергә. Намаз укымыйсың, ураза тотмыйсың. Андары харам эшлисең. Ул вакытта син динар кылы буласың, дирхам кылы буласың, ул вакытта син җиһаз кылы буласың. Син шушы җиһаз өчен генә тырышасың дөньяда, Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга теләмисең, син телисең только дөнья өчен генә. Аллаһ Тәгалә сиңа бирсә, риза, бирмәсә, риза түгел.
Müminning hali ni булырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте. Мин мөмингә ди иманлы кешегә гаҗәпләнәм ди, хәленә ди. Әгәр дә аңар берәр нинди шатлык килсә ди, ул сөенә ди, аңар ул Аллаһка рәхмәт әйтә ди, шөкер итә ди. Әгәр дә авырлык килсә ди, аңар сабыр итә ди, ул да аны өчен хәерле ди. Ягъни безгә берәр нинди шатлык килсә, нимәт килсә, сөенәбез, Аллаһка шөкер итәргә кирәк. Бәла каза килсә, сабыр итәргә кирәк, Аллаһ Тәгалә каршы эндәшмәскә кирәк дигән инде. Аннары рияның төрләре бар, төрле дәрәҗәләре бар. Тулысынча риядан гына торган гамәлләр. Кеше бары тик уңай бәя бирүләр аркылы дөньяви максатларга ирешергә тели. Бу мунафикларның хәле дигән. Ягъни изге гамәлләр кыла, дөньяви максатка гына ирешергә тели дигән. Ягъни изге гамәл белән кылырга тиеш ахират өчен, Аллаһ ризалыгы өчен. Но дөнья өчен түгел. Мәсәлән, кеше намаз укый, кеше моны мактасын өчен инде. Или зиyaratка бара җыштырага, теге кеше өчен бара, мәсәлән, мин турында сүз чыкмасын дип, бу ул хәтта рия була, показуха була, Аллаһ ризалыгы өчен булмый. Шуның өчен нинди генә изге гамәл булмасын, Аллаһ ризалыгы өчен кылырга кирәк. Мәсәлән, монда хәзер Рамазан айда ифтарлар була. Үгет насихат әйтәсе килә беренче үземә, андары сезгә, чтобы шушы Рамазан айда гамәлләр юкка чыкмасын өчен рияны катнаштырмаска. То есть, мәсәлән, нинди рия катнашырга мөмкин? Раз күрәбез, берсе бой стиль әзерләде икән. Безендә бой стиль әзерләсе килә. Аңар кызыгып, кеше минем турында сөйләсен, менә нинди стиль әзерләдем дип әйтсен дип, ул вакытта рия була. Синең нияткә керде уже рия. Разница юк. Әз генә әзерләдемме, күп әзерләдемме, разница юк. Монда хадистә килә авыз ачтыру буенча гына. То есть, син финик белән генә бирдең, син уже авыз ачтырдың дигән сүз. Ашату ул дополнительно аны өчен әҗер. Аерым әҗер, савап. Теге ифтар өчен, мәсәлән, финик белән авыз ачтырдың, аның аерым савап. Ашату аның аерым савап. Нур өстенә нур дип атала инде бу. Даже син тегендә ашатмасаң да, просто финик белән бирсәң дә, син уже аны ифтар кылдырткан буласың. Син үзенә аның өчен әҗерен алган буласың инде, иншаллах. Ифтарны кылдырткан өчен нинди әҗер була? Аның ураза тотканның савабын син үзеңә аласың. Анан кимими дигән. Ягъни 10 кеше ураза тотты, 10 кешенең син авыз ачтырдың, финик бирдең, 10 кешенең уразаның савабы сиңа языла. Һәм шушы 10 кешенең савабы кимими дигән инде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шулай. Менә бу риялылык, показуха бу мунафикларның хәле дигән. Мунафиклар бу лицемер дип атала, икейүзле. Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә: "Иннал мунафикуна юхадиуна Аллаһ ва ху юхадиуһум. Ва иза қаму иля ссалати қаму кусала, юраууна ан-наса, ва ла язкуруна Аллаһа илля қалила." Бу Ан-Ниса сүрәсе, Хатыннар сүрәсе 142-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Мунафиклар турында, икейүзлеләр турында. Кем ул икейүзле? Тышта мусламанлыкны күрсәтә, эчтә кафир. Ягъни эчтә Аллаһка ышанмый, Коръәнгә ышанмый, но намаз укый мәсәлән, или садака бирә. Бу кафир санала, ул мунафик, ул икейүзле санала. Аллаһ Тәгалә әйтә: мунафиклар ди, Аллаһ Тәгаләне ялганнарга маташалар ди. Хитрик итәләр ди. Әмма Аллаһ та наоборот аларның өстеннән хитрик итә ди. Аллаһ Тәгаләне ялганап булмый беренче чиктә. Аллаһ та ялган намазга маташалар, әмма Аллаһ та аларны наоборот хитрик итә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: әгәр алар намазга торсалар ди, кешеләргә рияланып, ялкаланып кына торалар ди. Беренче мунафикның сыйфаты, икейүзленең сыйфаты, намазга торганда ялкаланып намаз укый. Аннары икенчесе сыйфаты, рияланып намазны укый. Кеше минем турында теге яхшы итеп сөйләсен дип, кеше өчен намазны укый. Бу мунафикның сыйфаты. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм Аллаһны бик әз генә зикр итәләр ди. Зикр итү Аллаһны искә төшерү. Ягъни мунафик күрәсең, Коръәндә әйтә, Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, но бик әз ди.
Birinci sifat munafiqның namazga yalqаланып баса, Allah сакласын. Икенчесе сыйфаты риялана, кеше өчен аны баса. Өченчесе Аллаһ Тәгалә әз генә искә төшерә. Әмма безгә бу турында Аллаһ Тәгалә әйтә, без кешене тикшерергә не имеем права. Кешенең күңеле бездән яшерелгән. Без не имеем права әйтергә син мунафик, син икейөзле дип. Моны Аллаһ кына белә. Бу кемгә әйтелгән үзебезгә? Һәр нәрсә бу үзебезгә кайта. Үзебезнең ниятебезне без үзебезне тикшерә алабыз, һәм аны тикшерергә тиеш тә без аны Аллаһ ризалыгы өчен ясарга тиеш. Ясамасак, кыямәт көндә үкенергә туры киләчәк дигән Аллаһ Тәгалә безнең гамәлләрне кабул итми, Аллаһ сакласын. Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән гамәлләргә килеп кушылган рия икенчесе, бу гыйбадәт бөтенләй юк ителә дигән. Әгәр дә гыйбадәт Аллаһ ризалыгы өчен дип кылына башласа, ләкин аннан соң аңа рия килеп кушылса, һәм кеше бу риядан арынса, аны алып атса, галимнарның уртак фикере буенча гөнаһ юктыр дигән. Мәсәлән, син изге гамәл башладың икән. Шушы галимнар әйтәләр, изге гамәл алдыннан ниятне тикшер, Аллаһ ризалыгы өчен кыл. Аннары уртасында, не то что уртасында, гамәл барганда, яндары ахырында. Мәсәлән, син гамәлне башладың Аллаһ ризалыгы өчен. Мәсәлән, садака бирәсен, мәчеткә саласың дип әйтәбез. Аллаһ ризалыгы өчен салдың. Ярас сине кешеләр күрде. Синең шайтан вәсвәсә кыла, рия керә башлый сиңа. Караш, кеше сине күрде бит ди, тагын күбрәк сал ди. Син шушы уйны алып аттың. Моның гөнаһасы юк дип әйтәләр. Но алып атмасаң, кирип китсә сиңа менә бу ният. Син уже икенче тапкыр садака бирәсең, Аллаһ ризалыгы өчен түгел, уже кеше сине мактасын өчен, ул вакытта рия була. Андары гамәл кылганнан соң мактанмаска кирәк дигән. Мин изгелек кылам, мин изге кеше дип ярамый мактанырга. Мактансан, Аллаһ Тәгалә шулай синең гамәлне юкка чыгарырга мөмкин. Кабул итмәскә мөмкин синең гамәлең. Хәтта син Аллаһ ризалыгы өчен кыла башладың, андары мактанып бирдең, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгалә синең гамәлен юк итәргә мөмкин. Шуның өчен галимнар әйтәләр, син изге гамәл кылдың икән ди, всё, оныт аны. Аллаһ аны белә инде, аны фәрештәләр яздылар, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә сиңа күрсәтер. Аны искә төшермә. Кешеләргә сөйләп йөрмә дигән. Гөнаһ эшләсәң, ул вакытта гомер буе аны истә тот дигән. Чтобы шушы гөнаһны бүтән эшләмәскә дигән. Так ондары вә әгәр дә гыйбадәт гамәлгә рия булып тормаган ният кушылса. Бу турыда сөйләде. Мәсәлән, хаҗ вакытында сәүдәшләрен алып бару, шәригать фәннәрен өйрәнгән вакытта диплом алу, бу вакытта гыйбадәт кулы нияте төп булып торса, калган эшләр икенче урында торсалар, гыйбадәт гамәл дөрес булып тора кала дигән. Ягъни, мәсәлән, кеше мәчеткә килеп укырга йөри. Аны абыстай итеп сайлаулар андары. Нияте дөрес, Аллаһ ризалыгы өчен, но абыстай итеп сайлаулар. Моның гөнаһасы юк. Или кеше мәдрәсәгә керде. Аллаһ ризалыгы өчен укый, андары диплом бирәләр. Беренче урында Аллаһ Тәгалә ризалыгы булса, икенче диплом булса, Аллаһта моның гөнаһасы юк иншалла. Бу дөрес була. Өченчесе, әгәр кеше гыйбадәт гамәлен тулысынча Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарып чыкса, һәм соңыннан гына кешеләр аны бу гамәл өчен мактый башласалар. Ул мактауны ишетеп шатланса, бу аңа бер ничек тә зарар китермәс дигән. Чөнки Аллаһ кешеләрне мактаулары аркылы үзенең кулына аны киләчәктә көтәчәк әҗир турында шатлыклы хәбәр бирә. Мәсәлән, син изгелек кылдың, сине кешеләр мактыйлар. Син моны ишеттең. Бу эшкә рия кермәсә синең, бу яхшы шатлыклы хәбәр дигән. Моңа әйбер түгел. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Аллаһ ризалыгы өчен генә изге гамәлләр кылучы һәм шуннан соң кешеләрнең мактауларын ишетү кеше турында сораганнар дип хәбәр ителә. Ул моңа киләсенчә җавап биргән. Бу мөэмин өчен тиздән килүче шатлыклы хәбәр дигән. Ягъни син изгелек кылдың, сине мактадылар. Бу начар нәрсә түгел. Әгәр үзенең ниятен саклый белсәң, бу шатлыклы хәбәр диде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу әйткән, бу өммәткә ширк, караңгы төндәге кара ташта
утырган кара кырмыскага караганда да ныграк яшерилгән дигән. Ягъни менә бу рия, показуха, ул кешенең незаметно керә. Уяу булырга тиеш дигән инде. Незаметно керә. Кеше аны сизмичә дә калырга мөмкин. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кара төндәге кара ташта утырган кара кырмысканы ничек күренми, шулай ук менә бу рияда күренми. И шулай итеп кирип кенә китәргә мөмкин кешегә. Шуның өчен начеку булырга кирәк дигән, үзенең ниятеңне сакларга кирәк. Һәр вакытта да Аллаһ ризалыгы өчен кылырга дигән. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассаляму дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. ورحمنا واحشرنا معكم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وأمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقائد الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأقدم وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.